Дәвам итәбез. Чираттагы хадис Ган Габдиллах ибн э, Умар. Габдиллах ибн Умар хәбәр итә шулай Ган Расулиллах саллаллаху алейхи ва саллям Сәләсәтун ла янзуруллаху илейхим яумал кыяма. Так, монысын алдык бит инде без моны. Әйе, монысын алдык, дәвам итәбез. Э, башка хадис. Ан Әби Хурайрата, Әби Хурайра, э, Әби Хурайрадан хәбәр ителә, кала кала Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, Әл-хаяу минәл иман, вәл иману фил җәннә, вәл бәзау минәл җәфа, вәл җәфау финнар. Аллаһның илчесе саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, оялчанлык ул иманнан. Ә иманның ахыры җәннәттә булачак. Әшәке сүзләр ул тупаслык чагылышы. Ә тупаслык җәһәннәмдә булыр. Оялчанлык ул Аллаһ яраткан яхшы сыйфатлардан булып тора. Әлбәттә инде оялчанлыкка килгәндә ул иң беренче Аллаһтан оялу, ягъни Аллаһның гөнаһларын эшләүдән оялу, Аллаһның әмерләрен калдырудан оялу. Шулай ук кешеләрдән, әйләнә-тирәдә кешеләрдән оялу, гөнаһ эшләргә, кешеләр яратмаган нәрсәләр эшләргә. Начар сүзләргә килгәндә, ул төрле сүгенү сүзләре, гайбәт, бухтан, ялган сөйләү, сиңа кагылмаган нәрсәләр турында сөйләшү һәм башкасы, һәм башкасы. Дәвам итәбез.